Зарипов, Мусина һәм Калимуллинны минем кабинетка. Хәзер үк. Кем башлады сугышны? Әйдәгез дөресен әйтегез миңа. Яисә барыгызга да эләгәчәк. Моның өчен Күлияттән куып чыгаралар. Ярар Марат. Мусин, отличник. Әйбәт укучы. Bu ситуацияда мин гаепле. Мин сугышны башладым. Birinchi turdan so'ng ул men bilan jo'nab сөйләшми. Әлек jo'nab сөйләшәйди менә. Элек ул "Оф, бәйләнмәле" яисә "Бар китәле" дияйди. Хәзер белми дә, күрми дә. Имеш, минем аркада безне иң яхшы дуэт исеменә лайыкламаганда. Мин там. Иртән әйтеп җитешмәдем. Син бүген бик шибәр. Яңа шушы чәчәк бәйләннәрен бүләк итмәкче идем. Алар сиңа туры килә дип уйлыйм. Аларны кабул итүең минем өченче теләк. Әйдә танышуны яңадан башлыйк. Сәлам, мин Марат булам. Сәлам, мин Диана. Birinchisi yoki ikkinchisi? Беләсеңме кем ул видеоларны җибәргән? Кем? Насырова Миләүшә. Ялгышмасам, мин ялгышмыйм. Насырова Миләүшә безнең Күлияттә. Берәү генә. Һәм аны Мила дип йөртәләр. Мин син Камила Маратовның туганы икәнен беләм. Димәк, тагын шундый берәр нәрсә булса, Күлияттән пуля кебек чыгып шашагыңны аңлыйсың. Сәлам. Сәлам, син нишлисең монда? Син соңга калмасын өчен үзем алып барырга булдым. Мин сине кушылмагдыр дип уйлаган идем. Бу чагыштыруда бераз урынлы. Йокларга мин яратам. Алай булгач, мин сине иртәгә килеп алырмын. Әзрәк йокыңны туйдырырсың. Yerimde seni yok sanmamda dünlerim. Selam Diana, sen bugün erteye gelgensin. Mucizar бар бу дөньяда. Ә син нишлидең? Bulay mühim түгел. Тута, син җыр яздыңмы әллә? Тыңладыга ишетәсем килә. Вакыты җитмәде әле. Димәк, мин бу җырны тагын бер 5 ел ишетмәячәкмен. Senin fikrinчә мин 5 ел дәвамында сөйгән ярымны тапмаячакмын. Табарсың да, ләкин кайчан икәне билгесез, ә мин көтәргә яратмыйм. Озак көтәргә туры килмәс. В смысле? Ник мин бар нәрсәне иң соңгысы булып беләм ул? Кем ул? Сөйлә. Әйдә, мин сөйләп тормыйм, берәр көнне сезне таныштырам. Синдә чынлап та кемдер бар? Әйе, йөрәгем буш түгел. Мин син шаярасың дип уйлаган идем. Әлбәттә таныштыр. Вот син серле бөҗәк. Мин инде дулкынлана башладым әзрәк. Ә ул безнең дуслыкка каршы булмас микән? Юк. Миңа калса сез уртак тел табачаксыз. Шулай дип ышанам. Аннары җырыңны миңа тыңлатырсыңмы? Әлбәттә тыңлатам. Класс.
Эгер телесек, бизге бири-бирибизди тыңлап, уртак тил таба билерге керек. Былай иш бармы бит инде? Диана белән Зелия бүтүнөй ишүләп аралашмый. Ә Мила гел телефонда утыра. Исеңә төшерәм. Син төркемнең капитаны. Әйдәгез инде яхшы нәтиҗә өчен тырышыйк. Беренче урында эш. Аннары шәхси моментлар. Әйе, яңадан башлыйбыз. Басыгыз урыннарыгызга. Егетлер, аяқ-қолар қалтырай көңіл бұлғана. Если что, алдан оға фойтігіземі. Сен нәрсе инде? Барда яқшы. Давай, паникаға берілме. Сиңа Зәлия қарайышақ. Әйде, бирешмә, бұрын түшірмә. Синтаң, давай алға. Әйде. Бинтам! You were my sun, you were my earth. You didn't know all the ways I loved you, no. So you took a chance, made other plans. But I bet you didn't think that they would come crashing down, no. Ең мұхимі йылмайығыз. Нәрседір келіп шықмаса да, көзлеріне қарап йылмайығыз. Мы самые лучшие. Baby, can't you see I'm calling? A guy like you should wear a warning. It's dangerous, I'm falling. There's no escape, I can't wait. I need a hit, baby, give me it. You're dangerous, I'm loving it. I know it's been nobody.
Номерлар үшін рахмет. Ләкин қызғанша қаршы недер вау эффект болмады. Шулай да мына шушындай түркім форматы меңе ошый. Шуңа да сезне соңғы 3-нче тур көтә. Шушы турда кайсы түркім үзен иң яхшы яктан күрсәтә ала, шул контрактка ия булачак. Димәк, сез төркем җыярга телисез? Әйе, ләкин соңгы вакыйгалар аркасында һәр төркемгә тулайым коллектив булу өстендә эшләргә кирәк. Шуңа Камил Маратовна, аларга өстәмә дәресләр һәм репетициялар куярга тәкъдим итәм. Әйе, Зәлия. Ә мин төркемдә булырга теләмәсәм? Сезне беркемдә көчләп тотмый. Ишекләр ачык, ак юллар телибез сезгә. 3-нче турга нәрсә әзерләргә кирәк? Җыр язып, тулайым номер ясарга кирәк. Җыр язырга? Әйе, 4 ел эчендә нәрсәгәдер өйрәнгәнсеңдер дип өметләнәм. Ә хәзер күңелсез вакыйгалар турында. Как будто моңарчы күңелле вакыйгалар турында. Белгезчә, Клетте булган негатив вакыйгалар соцшелтәрләрдә таралдылар. Шушы вакыйгаларның төп геройлары Марат, Данияр һәм Диана. Шуңа күрә өстәмә дәресләр һәм репетициялардан башка сезне отработкалар көтә. Ләкин без хәзер төркемнәрнең катнашучылары турында сөйлибез. Яхшы коллективта төркемдәшләр бер-берсенә булышалар. Димәк, бу эшләр барыгызга да кагыла. Өстәвенә конкурс тәмамланганчы барыгыз да тулай торакта яшәргә кирәк булачак. Бу коллектив эшләрен тизәйтер дип уйлыйм. Сораулар? Юк. Сорауларыгыз булмаса, сау булыгыз. Әйе, иртәгә реквизитлар һәм костюмнар бүлмәсен җыештырырга кирәк була. Это же шоу-бизнес. Имя Зелье. Супер идея был да Бунила. Пец. Тизен вечеринка, ә без Болтанрани белән күлмәк сайларга барырга тиеш идек. Аны урынына менә. Коллектив эштә яхшы әйбер. Шопингтан яхшырак түгел инде. Теге видео таралыда кем гаепле икәнен исеңә төшеримме? Кызлар, сез вечеринкага кем белән барасыз? Быелгы кагыйдәләр буенча кызлар егетләрне чакырырга тиеш. Сез кемнәрне чакырачаксыз? Белмим. Белмим, ә син? Белмим. Тегәрәге миңа барыбер. Любой егет минем белән барырга шат булачак. Кем монда хәзер беренче булып керә, шуны чакырачакмын. Керүгә юк тәкъдим итим. Хәерле тәшәккүр кызлар. Зәлия, син иң шибәре. Ник көләсез? Ну, Зәлия, әйдә, фас. Рифат, Әйе, күз нурым. син минем белән вечеринкага барырга теләмисеңме? Мин бик бәхетле булыр идем. Әлбәттә мин риза. Синең күлмәгең нинди төстә булачак? Шул күлмәгеңә туры китереп образыңны чыгарачакмын. Сине ничәдә килеп алырга? Кичә 6-да башына 5-тә килсәм нормальмы? Сине өйдән алып китергәме яисә берәр салонда буласыңмы? Нәрсә телисең? Әйт, барысын да эшләячәкмен. Ого! Сәлам. Сәлам баршаңызга да. Сәлам. Фәнәр ничек? Ярык, синеке. Нормаль? Дөрес аңласам, синең хәзер яңа дусың. Син Марат турындамы? Юк, без дуслар түгел, ул миңа шуңа калмаса гына ярдәм итә. Как мило. Әйдәгез инде эшне башлыйк. Ходай ярдәме белән башлыйк. Безгә аның ярдәме кирәк булачак. Bizning tanspol көтә. Бит. Күңелләр селкетә. Биргә чык бит. Шибеп торма син читтә. Ләззәт ал шушы мизгелдән. Булыйк бергә.